Барыбер өр-яңадан, менә Сизифов труд диләр, тауга тәгәрәтеп менә, менгәч, тагата тагар таш кояш чыккач аска тәгәрәп төшкән бит инде. Шуның шикелле без тәгәрәтеп мендек күпмедер. Менә бәйсезлек алабыз, менә бәйсезлек алабыз, менә бәйсезлек алабыз дип кайбер вакытта митинглардан кайткач тән гыжылдап тора шулай. Ә, менә шуны үтәбез дә, менә шулай була. Менә шуны үтәбез дә, менә шулай була. Шулай булган кебек булды. Әри яңадан башлап хәзер татар телен яклап куйды. Чөнки Русиядә көннән-көн урыслаштыру сәясәте арта бара. Әгәр ә бу, әгәр дә без телебезне һәм телебезне яклар өчен дәүләт кирәк, якламасак, әлбәттә инде законлы, тыныч, матур юллар белән Халыкара законнарга, Россиянең үз конституциясенә таянып та, үз нәкъ үз конституциясен үтәми Россия җитәкчелеге, безнең Татарстанныкы тем более, кул куеп ант итәләр дә, аннары аның бармы юк икәнен белмиләр. Шуңа күрә көрәш, көрәш, тыныч көрәш, шул матбугатта һәм радиода Көрәш дәвам итә. Ә мин шуңа күрә уйлыйм инде, Аллаһ Тәгалә миңа әмер биргәндер, тагын бераз яшисең әле, Таҗиев, әле бит көрәш бетмәгән.